Уңышлар барчабызга да. Һәм инде егетләр, барчабызны да якынлашып килүче 23 февраль Ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәм. Бәйрәмнәр белән тагын бер кат сезне.